Hürmetli rayondaşlar, Tuğan Yağım Yeşil Bişek proyekti kısalarında sizni rayonubuz avulları bilen tanıştırubuzunu başlap jiberemiz. Әлеге video yazmada siz olan jeri avulun көресіз. Халык tilinde ул кичкенә Казаклар дигән исем белән ешрак атала. Миша елгасының уң як ярындагы авыл 1795 елларда ике як ярыгада урнашкан була. 18-19 гасырларда авылда яшәүче халык дәүләт крестьяннары булалар. Сугыштан соңгы елларда авыл айрым Арслан колхозы булып яши, мәктәбе, үзенең клубы була. 1970 елда авылда 104, 1989 елда 27, 2010 елда 1 кеше кала һәм авыл бөтенләй бетә. Кайбер йортлар хәзердә сакланалар, зиратлары бар. Шул авыл кешеләре аны бик яхшылап карап торалар. Калган бүген истәлекләр булып, нигезләре генә ни бары. Кайларда сез авыл балалары, таралдыгыз нигә узышып, бәхетләрне табалды. Кайчандыр нәни балалар ялан аяк йөгереп йөргән урамнар, мәктәп юллары, шишмә сукмакларының бүген берсе дә юк. Авыл югалу белән аның теле, мәдәнияте, гырыф-гадәтләре дә онытыла. Шуның өчен без бөтен көчебезне югала барган авылларга яшәү рухын иңдерү өстендә эшләргә тиешбез.